Hürmetli тамашачылар, берәр хата яки ялгышлык кылган кеше шул хатадан ераклашырга, качарга тели. Ераграк киткән сайын аның ялгышлары да ерагая барган кебек тоелаңа. Ләкин үзеңнән качып кытылып булмый. Шулай итеп син үзеңне яратучыларны да, сиңа ярдәм кулын сузарга әзер торучы якын кешеләрне дә кайгы хәсрәткә саласың. Менә әлеге вакыйга да шул хакта. Ярар балалар, барыгызга да рәхмәт. Сиңа да рәхмәт, сиңа да. Кулларыңдагылар үскере. Ялтыратып куйгансың, рәхмәт юксын. Күпмегә тырышсам да, иске икәнлеге күренеп тора. Иске пыскы булса да, бу уку елы ахырына кадәр чыдарга тиеш. Башкача булмый. Киләсе елга күз күрер әле Алла бирсә. Кемдә күпме укучының алдына чыгып басасың? Уят билләһи. Әйдә бу айда аша үше чыгымнарын кысып сиңа аяк киеме алыйк. Балаларымның авызыннан эзеп аяк киеме ала алмыйм. Мин бу хәлемнән канәгать. Аннары Раббыма мең шөкер, мин үзем бик бай кеше. Кызык. Ничек алай була икән? Ничек булмасын? Синең кебек байлыгың бар бит. Ә мин әти? Шуннан да син шибәрне ничек оныттым икән мин. Аннары бик акыллы Хәлимем бар. İpteşlerim kildirdi, min çıgayım. Yarı hoşuğuz. Hazır kilenmeyin. Naq bir kampanya bulduk billahi. Bu vaqtlarda yuqlab yatqan bolar edim әле мин. Hazır dert kirdim. Mektepke qonatlanıp baram. Bu maşinada bik şap buldu. Әйбет Тимур. Әти бурышка биргән акчасы урынына машинага рис алдырган. Гаражда тик ята иде. Үзе төзелештә бит. Әйтмичә генә вакыт алып торам. Иптәшләр, сезгә соңгы технология казанышын күрсәтәм. Телефон да ул, компьютер да ул, бар дускайлар. Әтиемә рәхмәт. Сөйләшергә булса шул җиткән. Синең хан заманыннан калган нәрсә кайын дип белдеңме моны? Шуннан да дускай. Бу хәерче телефонны йөртергә ялмыйсыңмы син? Урам телефонын сыртыңда йөртсәң күп әйбәтрәк булыр биллаһи. Яра куйыгыз. Әйдәгез мәктәпкә кит. Әйдәгез. Син дә сәлам әйт. Көтәбез. Ишеттеңме мине көтәбез дим. Джентльмен булыгыз, хайваннар. 3 тиенлек машинагыз белән нәрсә дип кулланасыз? Исегезгә төшерәм. Минем телефонның бәясе синең машинаңа тиң. Телефонга отырып җилдер алмыйсың ич син. Дөмегеп китегез. Яра, карарбыз. Дускай, шул буканыңны бирче, моның башын ватыйм әле. Нигә кызасың, дустым? Яңасын алсам, безнең котыртулардан Яңасын алырга мөмкинлегем юк. Булышмагыз минем белән. Эшне зурайтмагыз. Алайса, берсе сиңа бүләк итсен. Кем? Мәсәлән, ул. Мәң яшәсен, Тимур. Әйдәгез, бу кызны акылга утыртык, дуслар. Безнең кем икәнлегебезне белсен әле. Нәрсә? Ничек инде? Нәрсә сөйлисез? Мин коракмыни? Әлбәттә юк, дустым. Син иҗтимагый гаделлекне булдыручы гына. Робин Гуд. Аның әтисендә капчык акча бар. Шул минутта өр-яңасын алып бирер сөекле кызына. Бу мөмкин түгел. Теләсә нәрсә сөйләмәгез. Без кемгә әйтәбез? Булдыксыз, куркак, җебек инде бу бала. Кем? Минме? Тагы кем булсын? Тормышта тәвәккәл булырга кирәк.
Turmushingda esda qolarlik bir mojaro bo'lsin. Yo'qsa gil bir tusligina yashaysan. Turmushmi bu? Аңлашылды. Син менә булдыра алмаячаксың. Алайса дуслыгыбыз турында яңадан уйлашырга тиешбез. Безгә кыйрак дуслар кирәк, белдеңме? Бүтән машина белән сине алырга килмим. Безнең белән йөрисең икән, безнең кебек буласың. Синнән артык әйбер сорамыйбыз. Ни бары бер телефон. Һәм аннары каракта булмыйсың. Дустым, күрәсеңме? Ничек һавалы? Синеңчә маңа сабак бирергә кирәкмиме? Бүген укудан соң апаларга барам. Нәрсә? Ник карыйсың, кызый? КамАЗ командасы гол керткән бит. Нишләдем мин? Нишләдем? Тиз генә килеп бирергә тиешмен, хәзер үк. Тукта, гафу ит. Телефоныңны урладым, үземнең хатамны аңладым димме? Барып партысына куярга микән? Әйе, иң яхшысы шул булыр. Булдыра алганымны исбатладым бит аларга. Хәзер бер дә сиздермәстән тапшырырга тиешмен. Полиция хәбәр әйтсә, бармак иземнән табачаклар. Битте, нишлим? Шалтырыйды, ләкин соңыннан сүндерелде. Алайса урлаганнар. Ничек инде күз ачып йомган юкка чыксын? Мин дә һич аңламыйм. Әйдәгез, барып Хәлимне табыйк. Булдырды. Афәрин. Менә соң сиңа Робин дип кенә дәшәчәкбез. Җибәргез мине. Җибәргез дим сезгә. Син нәрсә? Сез кушканны үтәдем. Мажара икән мажара, тәвәккәллек икән тәвәккәллек. Хәзер үз теләгәнемне эшлим. Синең теләгең нәрсә соң? Сыйныфка кирип, телефонны партасына куям. Калганын да үземчә эшлим. Билдегезме? Валлаһи, мин бер нәрсә дә аңламадым. Барысы да күз ачып йомганчы булды. Үтә сак булырга кирәк, як-ягыбыз карак белән тулган. Нәрсә эшләргә икән белмим инде. Без нәрсә эшли алабыз соң, дустым? Орнына куйдыңмы? Әдилә дәдәгә Җай бар, чыкмады. өстәлдә калдырмаска. Тәнәфестә куячакмын. Мондай хәл булуы мөмкин. Тәкәббер кәй Алай кайда буласын икән соң? каян белсен ул? Каян белим? Утырыгыз, балалар. Хәлимәм, әтисенең мактанышы. Хәлимәм, каһарман улым минем, әтисенең горурлыгы. Әти. Нәрсә булды, улым? Әти, кемдер төшереп калдырган? О, хайран акча бар монда. Нинди бәхетлесең. Ничек инде? Шушы акчага бөтен нәрсәне ала аласың. Нәрсә сөйлисең син, әти? Ишетмәдеңме, улым? Бу акча синеке. Бу акча безнеке түгел, әти.
Halal haram turunda söylevçi sen tuğlaydın mı? Hazır nerse söylüyorsun? Of Fatih, kutumda oldun iş. Әфәрин улым. Димәк, кеше хакы турында ныклап өйрәнгәнсең. Хәлимем, каһарман улым минем. Әтисенең мактанышы. Хәлим, син әйтәм балам. Сумкаңны аш әле. Нәрсә? Нигә? Әдиләнең кесе телефоны югалган. Монда юк абый. Кисәләрен карамадык абый. Менә телефоным шушы абый. Хәлим, нишләдең син улым? Иртәнге кыланышлар өчен аннан үч алырга теләдем. Тәнәфестә урына куймакчы идем. Ялганлама, карак. Әйдәле минем арттан, Хәлим. Әтиеңне бер шома кызым арып кайткан бит. Җибәр. Мин җибәрер идем дә, ул мине җибәрми бит. Кара син аны нәрсә дип итә? Әйдә инде. Бүлмәңгә бар. Бар. Хәлим кайтмады мәнисе. Юк, кайтмады әтисе. Нәкъ тиле чаклары. Иптәшләре дә бердә күңелемә ятмый. Берәр нәрсә булды микән әллә Ходаем? Минем балам хаталанмас. Кайгырма син анасы. Аның тукымы әйбәт. Яхшы белән яманны, хәлал белән хәрәмне бик яхшы айрау. Бер кем дә аннан үзе теләмәгән, ярамаган нәрсәне эшләтә алмас. Аннары әнисе генә дә кем бит әле аның? Ялганламыйм. Телефонны кире бирмәкче идем. Иртән телефоны белән мактанган өчен сабак кына укытмакчы идек, шул гына. Шулаймы? Тагын кемнәр бар иде? Сине башкалар кадырттымы? Юк. Иптәшләр белән ул кызга берәр ничек сабак бирергә кирәк дип сөйләшкәндә, минем башыма шул начар уй килде. Иптәшләрнең берсе дә телефонны алганымны белмәде. Дәрес бирү кайчаннан бирле синең эшең инде ул? Дәресне без бирәбез дип уйлыйдык. Ничек кенә булмасын, бу бит караклык. Шуны беләсеңме? Эшләгән гаибеңнең җәзасы бик авыр. Әтиәнең моны белсә. Юк. Әтием бер кайчан да белмәскә тиеш. Әтием әгәр дә белсә, Әтиең белсә, нәрсә була? хәсрәттән кайгырып үләр. Бу хакта алдан уйларга иде сиңа. Әтиең кайда эшли? Башлангыч мәктәптә дин һәм әхлак дәресләрен алып бара. Мин бар нәрсәгә ризамын. Тик ул гына белмәсен. Бу мөмкин түгел. Һич шиксез белдерәчәкбез. Өстәвенә мәктәптән бер атнага читләштереләсең. Әгәр тагы кабатланса, сине без балалар колониясына урнаштырачакбыз. Зинһар өчен. Әтием белмәсен. Зинһар өчен. Каялыкты бу? Ни булды? Нәрсә дидең? Сөйләсән, әй. Иң мөһиме алар нәрсә әйтте соң? Әтием әйтәчәкләр. Тукта, безне сатмагансыңдыр бит. Күңелегез тыныч булсын. Гаибне үзем эшләдем, җәзасын да үзем алачакмын. Тукта. Нинди җәза бирделәр соң? Әйтсәнә. Тынычлыкта калдырыгыз мине. Хәлим, тукта, дустым.
Жауап бермейсіңме? Ничек жауап берем, Сәлим? Шаштыңмы әллә? Не дип әйтим мен аңа? Бәлки білгәндер дә. Үйгә кайта алмыйм. Әтиемнең йөзенә ничек карармын? Миңа менә чын җәза шушы инде. Комиссия биргән җәза мине һич куркытмый. Әтиемне мәңгегә югалттым. Гаиләмне югалттым. Минемчә, син артык борчыласың. Минем әтине белмисең син, Сәлим. Ул бик яхшы кеше. Аның йөзенә күтәрелеп карый алмаячакмын. Нишләргә уйлыйсың инде? Әйдә бүген бездә куналыйсы. Иртәгә ничек булачак? Бер көнгә. Мен бу җирдә тора алмыйм хәзер. Мин китәм, Сәлим. Кая? Кая булса да хәзергә әйтә алмыйм. Менә сиңәме? Җавап бирмә. Берәр нәрсә булдымы икән әллә Ходаем? Ишетмәгәндер бәлкем. Күргә шалтыратыр. Зур җегет бит инде хәзер. Иптәшләр белән ынтылып киткәндер. Әйдә, кызыбызны чакыр да бергәләп ашыйк. Ярар. Моңа күпме бирәсез? Ярар, 1000 сум бирәм. Әйдәгез, 1300 бирегез. Ерак сәфәргә китәм, шуңа сатам. Син дигәнчә булсын. 1300 бир әле аннан. Рәхмәт, сау Сау булыгыз. булыгыз. Җавап бирмиме? Ни кызганыч челтәрдән өзелгән. Участокка барып әйтик. Мин бик борчылам. Аллам сакласын, ул бу була күрмәсен тагын. Иптәшләрнең берсен тапсак иде. Ничек исемә төшмәгән? Берсенең телефоны миндә бар бит. Теге юлы туган көненә барганда биргән иде. Анда мин илткән идем. Иләрен беләм. Иң яхшысы барып сөйләшергә кирәк. Аннан участокка да сугылырмын. Шулай да син күңелеңне тыныч тот, хатын. Хәлим кыек эш итмәс. Шулай булагына күрсәнкәм. Берәр дару юкмы сездә? Башым бик каты авырты. Аспирин бар туган, бирәмме? Бәхетеңгә янәшәңдә кеше дә юк икән, иркенләп йоклый. Рәхмәт. Исәнмесез? Исәнмесез? Гафу итегез, хуҗа ханым. Мин Хәлимнең әтисе булам. Соң борчуым өчен гафу итегез берүк. Улыгыз белән сөйләшергә мөмкинме? Нәрсә турында сөйләшергә телисез? Хәлим өйгә кайтмады, балам. Син кайда икәнен беләсеңдер дип килгән идем. Юк, мәктәптән соң күрмәдем. Мәктәптә берәр начар нәрсә булмагандыр бит. Юк, булмады. Тыңла, балам. Берәр нәрсә белсәң, зинһар яшермә. Әйтәсе сүзләрең аның файдасына булачак. Аллам сакласын, аның башына бәла килә калса. Олам, бар белгәнеңне сөйлә. Күрмисеңме, ничек борчыла? Ярар, сөйләм. Син карак син. Карак. Минем телефонымны син урладың. Син урладың. Карак. Син урладың. Карак син. Син урладың. Карак син менә караксың син. Карак. Ничек моны эшли алдың? Моны синнән бер дә көтмәгән идем. Һич көтмәгән идем. Әти, Хәлим, моны ничек эшли алдың? Ут эчендә янасың икән, балам.
Қолыгыз салкынча икән сезнең. Шундый рәхәт булып китте. Рәхмәт, балам. Шулай торсын алайса. Мәшәкать була сезгә. Мәшәкать булмый. Син бик арганга охшыйсың. Әйтерсең, тау хәтле йөк күтәргәнсең. Шулай дияргә дә мөмкин. Изелдерлек йөк бар иңемдә. Алайса, яртысын миңа бир. Бүлешкәч авырлыгы кимер бәлкем. Минем йөгем бүлешкәч артачак кына. Раббым, улыбызны хәүф-хәтәрдән сакла. Аны безгә сау-сәламәт тапшыр. Нәрсә булган әтисе? Берәр нәрсә белдеңме? Борчылма, әнисе. Улыбызның исән-сау икәненә шигем юк. Ай, Аллага шөкер. Хәзер кайда ул? Бер җинаять эшләгән. Оятыннан кайтмаган. Нинди җинаять? Нинди? Берәүнең телефонын урлаган. Қолыгызны ала аласыз. Чыннан да файдасы бик булды. Нишисең син? Минеке тиз бетте. Ләкин хәзер эшләгән эшең зур гынах. Әниң әйтәм белдеңме? Аны урынына куйсаң, үземнекен бирәмен, ярыймы? Әниеңгә дә әйтмәбез, безнең арада калыр. Афәрин, менә булай дөрес булды. Син кеше хакына кермәдең. Мин дә үз хакымны сиңа үзем теләп бирдем. Курыкма, әниң әйтмим. Әниеңә үзең барып әйт, яме? Аңа, мин бер хата кылдым. Ләкин хатамны аңладым һәм бүтән эшләмәячәкмен дигән. Рөхсәт сорамыйча кешенең ризалыгы булмыйча, аның бер әйберенә дә кагыла алмыйбыз. Әниебез безне кичерсә дә, Аллаһ гафу итмәс. Шушы ап-ак кулларың кап-кара булыр. Һәм гомер буе да чистармас. Аңладыңмы, балам? Ул әле балагына хаталанырга мөмкин. Әнисе дә кичер, Аллаһ та гафу итәр аны. Синеңчә, бер дә гөнаһ кылмаган кеше бармы ул дөньяда? Әйтә алмыйм. Бармы? Кеше көннәрнең берсендә гөнаһ белән танышырга мөмкин. Иң мөһиме, аннан соң. Аннан соңмы? Ничек инде? Сөйләрмен, балам. Сөйләрмен, ләкин башта төшеп ял итеп алыйк. Башта намазны укып алыйкмы? Мин башта чәй ичеп алыйм. Ярар, үзеңә кара, балам. Мин нинди йөз белән Раббымның хузурына барыйм соң? Эй Раббым, улыма хатасыннан кире кайтыр өчен, тезләнеп тәүбә кылыр өчен юллар күрсәт. Улуг Раббым, улымны рәхмәтеңнән ташлама. Дөрес юлны күрсәт, Раббым. Амин. Кулларымны юйыкмы, әни? Нигә? Кулларым кап-кара булмасын, әни, чиста булсын.
Бүтән кеше әйберенә тимәячәкмен. Ярар, кызым. Günahtan aranırmın mıken tağın? Günahның izi juyulur mıken? Rabbim gafu iter meni? Әтиемнің күзіне қарый алырмын mı? Qayt oğlum, qayt. Абыйкайым, кайт. Киләсеңме, балам? Тәһарәтімні алып келем. Көтәм. Rabbim ne buldu mena? اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله Halen әйбәтме, балам? Бик әйбәт. Сіз... Әйт, балам. Ничек әйтергә дә белмим. Ләкин гүя нурга кыйындым мин. Арындым, пакландым, җиңеләйдем сыман. Гыйбадәтләр кешене чистарта торган илаһи нурлы чишмә кебек. Hörmətli yolçular, avtobusunun qo'zg'alу vaqti yetdi. O'rinlaringizda bo'lsangiz tura. Rahmat. Әйдә, балам. Юлчының юлда булуы хәерле. Бигрәк тә дөрес юнәлештә барса. Кайда тукталган идек?
Хәтерләмисеңме? Бөтен кеше берәр көнне гөнаһ белән танышырга мөмкин. Ә иң мөһиме аннан соң дигән идегез. Ягъни, Әлбәттә, аннан соң. Гөнаһ баткаклык шикелле. Тәпәрченгән сайын эченә тарта. Бу юл ни хәтле кыйммәткә төшсә дә, әле иң башыннан ук тыныч кына аягыңны алып, дөрес дип белгән юлга кире кайтырга тиешсең. Югыйсә гөнаһлар бер дә өстеңнән төшмәс. Ни булды? Кинәт төсең качты. Әллә син дә оялырлык нәрсә эшләдеңме? әйе. Ләкин сорамагыз, әйтмим. Төпченмим. Миннән яшер алырсың. Әмма Аллаһтан яшер алмассың. Моны беләсеңдер шәт. Беләм. Ләкин теләсәм дә кайбер кешеләрнең битенә карый алмыйм инде. Карарсың. Якыннарың шын күңелдән үкенгәнеңне күргәч, сине кичерерләр. Проблемаңны алар белән бергә чиш аласың. Белмим. Кайтырга тиешсең, балам. Әле ерак кителмәгән. Качкан сайын яраң тирәнәер. Аны дәваларга тиешсең. Башыңны җилкәмә куясың киләме? Күзләреңне йомып уйлан. Тиешле тавышны, вөҗданыңның, йөрәгеңнең тавышын ишет. Менә моны да ал, минем сиңа бүләгем булсын. Рәхмәтләр яусын. Гомерем буе саклаячакмын. Сиңа ышанам, балам. Һәр вакыт дөреслекне табачагыңа иманым камил минем. Сине бик сагындым, балам. Бернигә дә карамастан, күңелем сине гафу итәргә әзер. Тиз кайт, абый, сагындым сине. Уян туган, Истанбулга килеп җиттек. Килеп җиттекме? Мондагы бабай төштеме? Нинди бабай? Янымда утыручы. Кайда ул? Миңа сау бул димичә китте микән? Кем турында сөйлисең син? Бәләкәш. Бәләкәш. Каралы. Сиңа печенье бирүче бабайны күрмәдеңме? Син бирдең ич миңа печеньены, абый? Минме? Әйе. Алла хакына әйт, кая китте ул бабай? Туган, син җүләрләндеңме, әллә төш күрдеңме? Янәшәңдә бер кем дә юк иде ич синең. Бу мөмкин түгел. Теге ял итү урында бергә тәһарәт алып намаз укыдык. Әйе, син тәһарәт тә алдың, намаз да укыдың. Ләкин бер үзең генә идең. Яныңда бер кем дә юк иде бит. Мин сәфәр башыннан бирле бер юлчы да утыртмадым. Бу ничек булырга мөмкин? Юл буе сөйләштек без аның белән. Төш күргәнсең син. Төш түгел иде. Төш икән. Бу нәрсә? Моны ул бүләк итте миңа. Белмим, туган, белмим, башымны катырма. Йоклый алмадың, әйбәт. Мин дә бер сәгать йокладым микән, юк микән?
Алло, Әтием. улым? Улым, Аллаға шөкер. Әйбәтме хәлең? Яхшы, әти, бик яхшы. Хәзер кайда син, улым? Стамбулда, әти. Вокзалда мин. Стамбулда? Бик зур хата кылдым, әти. Күзеңә карый алмас идем. Шундый уят миңа, әти. Сәфәргә чыктым, әти. Гөнаһымнан качу сәфәре дигән идем. Тәүбәгә килү сәфәре булып чыкты. Шушы сәфәр һәм теге бабай мине тәүбәгә алып барды, әти. Нинди бабай, улым? Белмим, әти. Төне буе янымда иде. Намаз укытты, Коръән укыды миңа. Тавышы башка дөньядан килгән төсле иде. Бик хикмәтле сүзләр сөйләде миңа. Әмма уянгач юк булды. Хезмәткәр автобуска андый кеше утырмады диде. Нәрсә соң бу, әти? Раббым сине саклаган дигән сүз бу, улым. Рәхмәте өстеңдә булган, улым. Тиз генә кайтам, әти. Беренче рейс белән кайтам. Синнән сорыйсы сорауларым бик күп, әти. Хәлим, ярар, улым. Дүрт күз белән көтәрбез. Нәрсә булган, Иркәм? Нәрсә булган? Улыбыз Аллаһының рәхмәтендә, Хазыр галәйһиссәламның ярдәмендә булган. Шөкерләр булсын, кайта. Тәүбә юлыннан кайта. Абыем кайтмаган, әти. Кайта, кызым. Кайта, бәгърем минем. Хөрмәтле тамашачылар, хатасыз кеше булмый диләр. Кеше бер мизгелдә онтылып хата кылырга мөмкин. Иң мөһиме, хатаңны аңлап, вакытында туктап калу. Мондый авыр хәлләрдән үз белдеклеген белән кытыла булмаганда, алаларның киңәшләренә колак салып, туры юлга чыгу юлларын эзләргә тиешбез.